Зилә ханым, сезнең бу кибетегездә бит инде альтернатив пункт эшли безнең Маяк газетасының. Әйме, ничек укучыларның фикерләре, ничек безнең газета турында? Язылмаган кешеләр киреп ала инде, кайсына программа кирәк, кайсысына белдерүләре кирәк, программага бик белдерүләргә нык басым ясыйлар инде монда. Авыл халкы авыл җирлеге булгач кемгә шибик кирәк, кемгә сыер дигәндәй ит. Кемгә утын, барсы да бар бит газетада, бар да яктылар. Иптәшем дә, үзем дә бик яратып карыйбыз газетаны. Инде бик күп еллар алабыз. 30 елдан артыктыр инде, без 32 ел яшәйбез, 30 елдан артык алабыз. Газетаны алдырабыз. Менә монда бит бу мондага яшәүчеләргә дә бик уңайлы дип уйлыйм инде. Әзрәк кенә тарихында сөйләп китә аласызмы? Бу кибетне ачуны. Бу кибетнең ачуы инде пенсионерлар өчен уңай инде. Күбрәк пенсионер апалар азнакая бара алмаганнар инде ипи сөткә ашыгыз инде дип әйттеләр инде безгә. Без элек эшләп алган идек бераз. Ябылганнан соң миңа очраган саен әйтәләр иде инде. Ашыгыз инде магазинны дип, җегетләр сигаретка интегәбез дип, менә шундый сораулар булгачтан ашарга уйлаган идек. Әкрен генә эшләп ятабыз, менә эшлибез әкрен генә. Бик кызулап булмаса да, азнакайдагы зур-зур магазиннар безгә, конечно, әзрәк кенә кумаучы итә. Алай да олы яшьтәге апалар йөри. Монда бит инде сезнең менә күреп торабыз, әйме теге ризыклардан кала бүтән кирәк-яраклар да бар. Өйдә нинди вак-төяк кирәк. Хуҗалыкта барсында шушы бер урында туплагансыз. Бу бик тә уңайлы дип уйлыйм инде. Авыл халкы өчен һәр вакыт бит инде шәһәргә чыгып китә алмыйлар бүтән кеше. Шушында гына тиз генә киреп ала алалар. Менә бу Маяк газетасында без киләчәктә дә шушы урында шушлай итеп сатуны да, язылуны да оештырырбыз, тагын да активлаштырырбыз дип уйлыйбыз инде, әйме? Ярар, безгә бергә эшләргә. Ярар, сезгә дә уңышлар. Язна кайлар. Сәламәтлек, уңышлар шушы газетаны укып, сезнең тәмле ризыкларны ашап яшәргә язсын. Амин, амин, бик зур рәхмәт. Шулай булсын. Үзегез дә кергәләп йөрегез безнең магазинга. Әнә үз халкы килеп газетка языласа, юк, яңа дитегез. Хәтле авылдашлар, менә үз авыл халкы безнең Айзилә магазинына килеп альтернатив пунктта Маяк газетасына килеп языла аласыз. Һәм дә инде языла алмаучыларга сатып та ала аласыз. Киңәшләр бар, сканвордлар да була, белдерүләр бар. Һәм дә районның яңалыклары белән дә яктыртып баралар.